Во всем, чтобы вы были так. Халык проблемаларын тагында җентекләйтеп өйрәнү һәм аларның иң актуальләрен Бердәм Россия партиясенең якындагы 5 еллык программасына кертү максатында җыенда район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузеров, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары Марат Хәйруллин һәм Илдис Салихов, район кураторы республиканың баш санитар табибы Марина Потяшина катнаштылар һәм чыгыш ясадылар. У нас самым важным приоритетом будет это наша инфраструктура города, это наше жилищно-коммунальное хозяйство. И работу, которую мы и ведем, мы сейчас уже можем сказать, что какие шаги мы делаем, мы говорим с вами на встрече. К концу года завершим модернизацию наших предприятий жилищно-коммунального хозяйства. Они у нас получат новый статус, что нам позволит оснастить новой мощнейшей техникой. Задача такова, чтобы эти предприятия стали наравне с сильными ведущими, как наши нефтяные предприятия. У наш город вырос. Спасибо вам за активное строительство. Башкарылган эш район һәм шәһәрнең үсеш перспективалары җыенда барысы турында да ачык итеп сөйләшенде. Юлларның яңаруы, бөтенләй дә ремонт күрмәгән тротуарлар һәм йорт яннары территорияләренең ремонтлануы, шәһәрдәге соңгы вакыттагы күзгә ташлана торган үзгәрешләр өчен Нурлаттылар шәһәр район җитәкчелегенә рәхмәт белдерде. Шунда ук эшлекле тәкъдимнәр дә яңгырады. Чтобы вы включили в план строительство объездной дороги нашего города. Это, во-первых, разгрузить наш город от этих бесконечных фур, которые ездят днем и ночью. Это, во-вторых, экология, не будет ДТП. Я думаю, этот вопрос мы обязательно поставим в приоритет, постараемся его в ближайшее время, конечно, реализовать. Хотелось бы, чтобы у нас в нашем районе тоже была школа. Это как из приоритета будем включать школы, садики. Это наше будущее. Мы живем по улице Тимирзянова, это молодой район, в основном в этом районе ипотечные дома, молодые семьи. И да, и вот нам тоже нужен садик. Нурлатта спорт объектлары байтак булса да, шәһәрлеләр төзелеше әлегә башлангыч стадиядә булган стадионның да корылып бетүенә өметләнә. Стадион желательно не только поле, а желательно, чтобы Җыенда сораулар да, тәкъдимнәр дә күп яңгырады. Гызирләре микрофон аркылы җиткерә алмаучыларның бу көнне язмаша мөрәҗәгатьләрен иҗтимагый кабул итү палатасында калдыра алды. Район башлыгы Равил Кузеров аларның һәрберсенә җентекле итеп җавап бирде. Тәкъдимнәрнең беренче чираттагылары Нурлатның якындагы үсеш программасына кертеләчәген әйтте. Халыкны кызыксындырган башка тәкъдимнәр Нурлат муниципаль районы сайтына салыначак.